Февраль айы кыска булса да вакыйгаларга бай. Казан федераль университетінің милли һәм глобаль медиа чаралары кафедрасы укытучылары ел сайын Флорид Әгъзамовка багышлап фәнни гамәли конференция уздыра. Ул беренчедән остазның нәкъ менә шушы айда дөньяга килүе белән бәйле, икенчедән аның эшчәнлеген өйрәнү дәвамчыларының фәнни карашларын, фикерләрен киң җәмәгатьчелеккә җиткерү форсаты. Әгъзамов укулары дип аталган фәнни гамәли конференциядан хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Флорид Әгъзамов узган гасырның икенче яртысында республикабыз өчен, алай гына да түгел, бөтен Идел буе бигрәк тә милли татар журналистикасы өчен кадрлар әзерләүнең, тәрбияләүнең башында торды. Бу халыкара статуска ия булган конференция, шуңа күрә монда журналистика, медиа чараларының яшәеше белән бәйле бик күп проблемалар күтәрелә. Чит илләрдән дә чыгышлар бар. Инде бигрәк тә бүгенге вазгыятьтә журналистиканың вазифалары ничегрәк үзгәрә. Катнашучыларны Татарстан журналистлар берлеге җитәкчесе Илшат Әминов исеменнән Ралия Фәтхетдинова сәламләде һәм остазы белән бәйле хатирәләрен яңартты. Социалист Татарстан газетасының исемен алмаштыра башлады. Нинди исем бирек, нинди исем бирек. Шунда Әгъзамов әйткән, уйлаган ярар булсын ватаным Татарстан дип. Менә ул да бит аның идеясы. Менә шундый кешеләр хәзер безгә җитеп бетми әлбәттә. Гаммәви чараларның глобаль иҗади индустрия өлкәсендә урыны, аларга ясалма акыл тәсире турындагы докладлар яңа заман журналистикасына багышланса, тарих фәннәре докторы Резида Даутова милли телевидение үзенчәлекләрен, доцент Роман Баканов телевизион тәнкыйтьне тикшерүләрен бәян итте. Журналист Сәрия Җиһаншина Сөембикә журналы тарихын беренче саннарыннан өйрәнә. Мин аның фельетоннарының телен, тел стиль үзенчәлеген өйрәнеп, беренче, икенче курста курс эшләре язган идем, 5-гә якладым. Һәм инде ул курс эшләрен яклаганда үзе бик канәгать булып, бик шатланып рәхмәт әйткән иде. Флорид Әгъзамовны кем генә искә алса да, аның гомер буе һөнәренә тугры калуын, фәнни тикшеренүләренә хилафлык китерми, газета, журналлар белән хезмәттәшлек итүен, мәкаләләре, фельетоннары, гамьле әңгәмәләре һәр даим басылып килүен искәртә. Язмыш диләр. Флорид белән без икебез яшәребездә үзара якын иде. Һәм бер коридорда бүлмәләребез каршыгына утырып эшләдек без аның белән. Мин Татарстан яшәрендә идем, ул Татарстан газетасында иде. Һәм менә баштан ук инде таныш, төпле, башта уйшанланып, тыңлый, әкрен генә тыңлый, аннары уйлап үзенең фикерен әйтеп куя. Гади укытучы гына түгел иде ул Флорид Әгъзамов, чын мәгънәсендә остаз. Ул доктор, профессор дәрәҗәләренә дә ирешә алыр иде. Тукай журналист дип аталган хезмәте аңа лаек, әмма ул бик тыйнак иде. Гуманизм принципларын алга сөрде. Аңа багышланган китаплары да бар. Конференциянең дә җыентыгы әзерләнә. Күрсәтеп китәсем килә, ул безнең ел саен әзерләнеп килә торган җыентыклар. Менә без 19-нчы елга җыентык. Менә без инде безнең 20-21 елга пандемия чорындагы берләштергән җыентык. Һәм менә узган ел без инде 22-нчы елда шуяк менә шундый калын итеп шуяк җыентык әзерләдек. Бу конференция материаллары. Монда җибәргән һәркемнең эше урнала һәм халыкара конференциянең катнашучысы булып тора. Флорид Әгъзамов укулары ул фәнни гамәли чара гына түгел, ул остазга мәдхия дә. Фидакар остазлар онытылмый. Флорид Әгъзамов киңәшләре дә шәкертләрнең күңел түрендә. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.